Assalamu алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Hörmətli televizor qarawçılar, efirdə fikir tapşırığı. Biz әлеге студияда özümüzгә күркәм fikirдәшләр эзлибез. Ике шәхес, ике fikir. Нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллах. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөнья фикерен тәкъдим итә. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры, Татарстанның атказанган артисты Раил Шәмсуаров. Хәерле көн, Раил. Исемнәрмесез, хәерле көннәр сезгә дә. Бик шатбыз, Раил. Дини фикерне тәкъдим итә. Мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы, телеканалыбызның якын дусты Наил хәзрәт Юсупов. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле фикердәшләр, без тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек, Раил? Әлхәмдүлилләһ, кәефләр әйбәт. Көннәрдә кояшлы матур, шуңа күрә кәеф әйбәт. Рәхмәт. Бик шатбыз. Син әлеге студияда күрүебезгә. Хөрмәтле хәзрәтебез, кәефләрегез ничек? Әйбәт, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлилләһ, барысы да әйбәт. Хәзрәт, Аллаһның рәхмәте булсын. Тыгыз эшегездән вакыт табып әлеге студияга килгәнегез өчен. Шушындый әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер дигән ноктада тапшыруыбызның беренче тәүгел эшенә танышуга аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Танышу өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенең эш тармагына үз мөнәсәбәтен белдереп китәргә тиеш. Хөрмәтле Раил, янәшәңдә мөхтәрәм хәзрәтебез Наил хәзрәт Юсупов утыра. Дингә мөнәсәбәте бүгенге көндә Раил Шәмсуаровның нинди икән? Шуны белеп китәсебез килә иде, мөмкин булса, рәхим ит әле. Рәхмәт яусын. Дингә карашыбыз, әлхәмдүлилләһ, уңай. Безне балачактан шулай үстерделәр. Акыллы бул, тәртипле бул. Аллаһ Тәгалә барысын да күреп тора, белеп тора. Шуңа күрә зыян итмә дип үстерделәр. Ай дисәң дә, кайсы вакыт бәләкәй чакта шул шуклык булгандыр инде. Үзең менә калган чаклар була иде өйдә. Әти шунда чыгып киткәндә әйтә иде: "Малай зыян итмә" дип. Алай да әзрәк шулай шкафларны ача торган гадәт бар иде инде. Шкафларны ачып, савыт сабаларны карап, шунда нәрсә бар, актарып утыра торган гадәт бар иде. Шулай, Аллаһка шөкер, менә шул дин буенча мәдрәсә шикелле мәчеттә дә укыдык. Намаз тәртибендә Әнис хәзрәт безне шулай җыйды, барлады. Мәктәптә шул хәрефләр өйрәтеп, дин дәресләрен өйрәтеп, безгә сеңдерде балачактан. Ул чакта китап бар иде бит, балаларга үгет насихат дигән китап чыккан иде безнең балачагыбызда. Әле менә хәзердә ул өйрәнгән дугалар шундый нык сеңеп калган. Алар гомердә онытылмый инде. Шулай баланың күңеленә балачактан кергән әйбер бик сеңә. Рәхмәтле мин шул якка, Әнис хәзрәткә безгә шулай дин дәресләрен өйрәткән өчен. Рәхмәт, Раил, белдергән җавабың өчен. Чынлап та дин нигезләре инде балачактан булган Раил Шәмсуаровта. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәдә Галиәскәр Камал театрының алдынгы актеры Раил Шәмсуаров утыра. Театр сәнгатенә мөнәсәбәтегез нинди икән, белеп китәргә мөмкинме? Булай инде ни, бәләкәй чактан ук безне дә әтияни театр карарга өйрәтте. Без дә карыйк башта телевизордан. Менә хәзер әлхәмдүлилләһ, йөрибез гаилә белән. Карыйбыз, күрәбез, үзебезгә гыйбрәт алабыз. Менә анда бит инде үзеңне күрәсең, соңгы ниләрен көтәсең, ничек булыр микән моның азагы, нәрсә белән тәмамлана дип, үзебезгә гыйбрәт алабыз. Үзеңне күрәсең шул театрда, булырга мөмкин шулай ук. Ислам дине буенча тыелмый, ул инде тыелырга мөмкин, әгәр дә берәр нинди харам әйбер генә булса. Бездә әлхәмдүлилләһ, татарларның бит инде әдәбият китаплары булсын, ул шушы театрның сценарийлары булсын, алар гел нәрсәгәдер өйрәтә. Туганлык җипләренә, икенчеләргә, әтиянины хөрмәт итәргә, мәхәббәткә, яратуга, икенче әйберләргә. Шуңа күрә кешене уятып җибәрә, йөрергә кирәк, карарга кирәк. Һәм инде ислам динендә бу тыелмый. Рәхмәт, хәзрәт, рәхмәт, Раил, белдергән җавапларыгыз өчен. Без акрын гына тапшыруыбызны тагын да кызыклырак төп өлешенә, фикерләшүгә аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге фикер тапшыруына тема итеп хыял темасын алдым. Галиәскәр Камал театрында төп хыялый образларны Раил Шәмсуаров гәүдәләндерә. Хәтта аның әйткәне дә бар, Раил, театрга килгәч, сәер рольләр миңа ябышты да калды инде дип. Шуңа күрә Раилгә дә бу якын тема дип уйлыйм, һәм хәзрәт. Хәзрәт шибит бик тәвәккәл хәзрәт, бик тәҗрибә сорый. Хыялыйлык никадәр диндә хупланыла. Менә шушы ноктадан хәзрәтнең дә фикерен белеп китү бик кызык булыр иде. Шуңа күрә әйдәгез әле хыял темасына акрын гына аяк басыйк. Мин дә сорауларны бүген
әз генә хыялый шигъри юллар белән үреп барырмын. Мөмкин булса һәм беренче сорау шулай яңгырар. Хыял, нинди ләззәтле син, ташламыйсың мине һич кайчан. Муса Җәлилнең, мәшһүр шагыйребезнең хыял шигыреннән өзек. Сез хыялый кешеме, хөрмәтле фикердәшләр? Беренче сорау шулай яңгырар. Хөрмәтле Раил, рәхим ит. Шул хыялыйлык йөртә бит инде адәм баласы өметләнеп, хыял белән шундый нәрсәгә булса алга таба планнар корып яши. Менә хыял ул инде шундый дөнья, анда ләззәтләнеп тә була, анда үзеңә менә бу инде әйбәт әйттереп әйтәм әле мин. Менә мечта бит инде, хыял дибез инде бит. Кеше хыяллана, менә үсеп җитәм дә, менә булай булырмын. Минем менә булай булачак. Менә үсәм дә минем йортым булачак. Менә шундый хатыным булачак. Минем менә шундый машинам булачак дип уйлыйсың бит инде бәләкәй чакта. Юк, мин булай әйтмәм, менә шулай әйтермен дип уйлыйсың. Ул инде кайсы вакыт турыда килмәскә мөмкин. Хыял. Менә аның сүздә бит шундый кызык. 4 кенә хәрефтән тора үзе хыял. Ә нинди мәгънәгә ия, бит. Хыял. Менә мин үзем тормышта да хыялый инде образларында шундый хыялый бит инде. Тәңгәл килә бит. Димәк, мин аны үзем белепме, белмичәме ничектер, бәлки шулай уйлап та җөргәнмендер, хыялланып та җөргәнмендер. Аннары үсә төшкәч бит инде аңлыйсың, менә хыялланып кына булмый икән, нәрсәдә булса үзеңдә өстеңдә эшләргә кирәк икән дигән уйларда килә башка. Һәм менә синең дә Аллаһ Тәгаләдән сорый да башлыйсың. Менә мин шул турда хыялланам, менә шул хыялым тормышка ашсын дисең. Менә Зөлфияне очратканчы мин шулай сораганда идем. Аллаһ Тәгалә миңа кичкенә генә бер бәләкәй кыз бүләк ит әле дип сорадым. Һәм чыннан да миңа бәләкәй генә Зөлфияне бүләк итте. Субханаллах. Балаларны мин иншәттер сорамадым, ләкин ул миңа 3 бала бүләк итте. Субханаллах. Шундый зур бүләк ясады миңа Аллаһ Тәгалә. Шулай син уйлагандыр инде, менә син бала җанлы, сиңа килешә менә бала үстерергә дип, ул миңа шундый берсеннән-берсе алма кебек балалар бүләк иткәндер дип уйлыйм үземчә. Һәм минем хыялларым менә тормыш буенча шулай бара. Мин кайберләрен сорап та, кайберләрен сорамыйча да бүләк рәвешендә миңа иңә, мин үземне бик бәхетле хыялый кеше итеп яшәвем дәвам итәм. Һәм бит әле балаларыңның да һәрберсе күз тимәсен, нәкъ үзеңә охшаган Нәфисә дә, Әсфәндияр да, кичкенәсе дә инде коляскадан карап ята, зәңгәр күзле Раил. Әле тапшыруга керә алдына Зөлфия капка төбендә калды. Паркта калды дип әйтәйин, капка төбендә калды дип. Рәхмәт Раил, белдергән җавабың өчен. Чынлап та кызык иде. Тормышта син нинди әти, сәхнәдәге рольләреңне беләбез, менә тормышта син нинди? Шул җавапны ишетеп киттек, димәк, хыялый кеше Раил Шәмсуаров. Хөрмәтле хәзрәтебез, тәҗрибәле хәзрәтләргә киләбез без һәрвакыт. Әле 33 кенә яшь булса да, үзегезгә каралы 33 кенә яшьтә нинди 60 яшьтәге ир-атлар кебек җавап бирә. Без хәзрәттән ниндидер бер тәҗрибә көтәбез. Хыялыйлыкка урын бармы хәзрәтнең эшендә? Җавап биреп битмәсме хәзрәт? Әйе, урын бар. Урын бар. Үзем мин хыялый. Ничектер шулай киткән инде менә ислам дине буенча тыелмаган хыялый булу. Шулай бездә бар хыял. Ислам дине буенча тыелмаган, ул тыелган, әгәр дә ул харам гына булса. Безгә хәләл хыял булырга тиеш менә. Раил әйткәнчә, теге харам ниндидер кешегә золымлык китерә торган, алар әлбәттә булырга тиеш түгел. Булай карасак, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга, аның менә тормышына, ул да бит кешеләргә әйткән шундый әйберләрне сөйләгән, кайсыларны алар әйткәннәр, юк булмас бу әйбер ди, бу бит хыяллану гына, бу бит ни генә дип кенә, фикер генә, уй гына дип әйткәннәр аңа. Әмма ләкин шуңа күрә галимнәр әйтәләр, хыял булса кешедә, ул булсын берәр нинди дәлилләнгән әйбер белән. Һәм кеше пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бит инде Коръән ингән менә. Ул теге хыял гына түгел, каралы Коръән аятларын кеше уйлап чыгара алмый, бу аятларны дип җәннәт, җәһәннәм турында сөйләгән бит инде менә. Аны кемдер шулай кабул иткән, бу ни хыял гына корып йөри торган кеше дип, әмма ләкин инде менә шулай дәлилләнгәчтен инде без ул шуңа омтылган шушы нигә. Һәм инде безгә дә менә әлхәмдүлилләһ шуны өйрәтте. Галимнәрнең фикеренчә, хыял ул менә алдарак тора торган бер әйбер. Һәм без куябыз максатлар шул хыялга ирешер өчен. Менә шуңа күрә инде безнең һәрберебезнең бар хыял менә, ул инде берсе үтәлгәчтән кайбер вакытта уйлыйсың, менә Раил белән килешәм, бу була алмастыр дип нитәсең, уйлап куясың, кешеләргә буларны әйтмим әле дип. Әмма ләкин субханалла, хәтта эшләмәсәң дә уйың белән, ниң белән ул әллә дуга булыпмы шулай, югыйсә кулда күтәреп сорамадым бит инде дип, ул кабул була. Кабул була. Шуңа күрә кеше кызганычка каршы
яше әз генә барып, шушы әйберне оныта. Шуңа күрә хыял кешедә булырга тиеш, ул безне йөртә. Шуңа күрә инде без дә хыялый, без дә тәвәккәл кылабыз Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә, ышанып, шулай ниләре безгә тормыштагы шушы хыялларга омтылабыз. Иншалла, алар барысы да тормышка ашачак. Чынлап та хәзрәт, без бит әле бик матур хыялларда уйлый алабыз. Ниндәйдер бер сүрәне ятлап чыгу, намазга басу, Коръәнне яттан ятлап бетерү хыяллары бик матур. Мәчет салам дип әйтергә Мәчет салам хыял. мөмкин. Чынлап та нишләп без Байсам мәчет салыр идем, мохтаҗларга ярдәм итер идем дип. Аңа инде кемдер әйтергән, кая инде сиңа монда, син үзеңә сал әле башта йортыңны дип әйтергә мөмкиннәр. Әмма ләкин юк, аның менә шундай ни. Һәм ул ятып кына, теге диванда ятып кына хыялланып ята торган кеше түгел, ә ул аңа әле омтыла да. Ул эшли, менә мин булдырам дип, һәр көнне шуңа куя. Чынлап та бер хәзрәтебезнең мәчетендә ремонт бара иде. Сорадым, ремонтыгыз бетәме соң әле? Бетә торган нәрсә түгел ул. Җавап бирде. Шул мәзәк искә төшеп китте. Хөрмәтле Раил, хөрмәтле Наил хәзрәт, хыял тылсымлы көч микән, ашыручы чынга уйларны ди шигъри юллар, хыялый булу әйбәт сыйфатмы? Еш кына ишетәбез, әз генә ал күзлекләреңне сал инде, кара инде чынбарлык дөньяга, хыялый гына булып яшәп булмый бит әле ул. Дигән тәнкыйтьле фикерләр ишетелә, шулай да хыялый булу Раил синең өчен әйбәт сыйфатмы? Беләсезме, читтән караганда, менә хыялый кешеләр бит инде ул безнең күзлектә шулай күз алдына килә. Хыялый ничектер теге авызны ачып, кайдыр карап, шулай бит. Күккә карап, күктә очкан торнаны күзләгән шикелле. Сине театрдагы образларны шундый. Шулай килеп чыга инде. Берничә әптә булмый. Чынлап та шандырып уйныйсың. Рәхмәт яусын. Амин. Әле әйтеп үткәнемчә, шул күз алдыбызга шулай килеп баса бит инде хыялый кеше. Менә ләкин ул тора бара вакыт үтә, син барып җиргә төшәсең инде. Хыялый булып калсаң, сине яки кешеләр сиңа нәрсәдер әйтеп җиргә төшерәләр, сине утырталар инде. Якынын туганым. Я үзең шуңа инанасың, ирешәсең инде. Аннары тукталып, былай икән бит бу дип үзең белән сөйләшә башлыйсың шулай. Үзең белән сөйләшә торгач, аннары бер фикергә киләсең дә, тукта, былай гына яшәп булмый икән, башка кешеләр шикелле яшәп карыйм әле дип. Алар шикелле яшисең, хыялыңдан исең, мен шулай бергә үрелеп бара инде ул. Син аларга әйтмисең генә, мин бары шул бала бит инде дип, ичемдәге бала бар минем дип. Ләкин ул бала чыга инде ул тышка. Шул бәләкәй бала безне йөртә. Барыбызны да. Менә миңа шулай әйткәннәре дә бар. Берсендә шулай бер актрисага әйткән идем. Ялгыш кына әйттем инде шулай. Әйтәм, дөньяда нинди генә сәер кешеләр юк инде дип инде. Син үзеңне читтән күргәнең бармасың диләр. Менә шулай да була икән ул. Мен шулай дип җавап бирер идем бу сорауга. Шулай кыска гына итеп әйтер идем. Рәхмәт, Раил. Дөнья фикерен ишеттек. Хәзрәт, хыялый булу яхшы сыйфатмы? Сез инде хәзрәт буларак мәчет практикасында да ишетәсездер. Әз генә хыялый булудан туктале. Дөньяга чынбарлык белән карале. Менә бу ноктадан караганда, хәзрәт ноктасына хыялый булу әйбәт сыйфатмы, хәзрәт? Хыялый булу әйбәт сыйфат. Әйбәт сыйфат диме? Бу минем фикеремчә инде әйбәт сыйфат. Иртән караваттан торып китүебез хыял белән торабыз без. Ул безне торгыза. Монда без җыелыштык, безнең дә нидер бер хыялыбыз бар. Һәм ул һәрбере безнеке. Үзе безнең, Раилнеке үзенеке, менә Ильяс сезнеке. Үзе безнең нидер бер шәхсан безнең хыялыбыз бар. Ул безне йөртә, ул безгә ни бирә, ниндидер бер көч бирә. Карале, мин бит менә шуны нитәм дип, безне этәрә ул, этә. Менә Раил әйткәнчә, бала чактагы ниләр, алар бик көчле. Аны менә искә төшерәсең, бәләкәй чакта бит менә шулай дип теләгән идем бит. Әйткән идем, хыялланганым бит менә шулай дип, хыялым бар иде дип, ул менә сине шулай итеп этәрә. Анарысын берсендә безнең мәчеттә бер вәгазь булган иде. Икенче бер хәзрәт сөйләде. Ул бик кызыклы булды. Ул сөйләде шулай. Шул кешеләр менә кемнәр нәрсәдер уйлап чыгарган, булсын ул менә ут, булсын ул камера, булсын ул менә микрофон. Ул шул кешеләр кемнәр хыял аларның нидедер булган. Алар аны сөйләгәннәрдер дә, кемгәдер Раил әйтмешли, кемдер аларны ниткәндер дә. Булмас бу булмый торган әйбер. Хәзер бит менә телефоннар, без сезнең белән сөйләшәбез. Ул да кемнеңдер хыялы булгандыр, менә шулай итеп нитәргә. Кем уйлап чыгарган шушы ышык кырыена чыксаң инде. Һәм шулай итеп менә шушы әйберләр тормышка ашкан. Ул русча әйткәндә нереальный булган. Күз алдына да китереп булмаслык әйберләр бит. Лекеге кешене торгызып әйт инде аңа, һәм менә без шулай эшлибез, менә шушындай әйберләр бар, шушындай проектлар эшләнелә дип, ул шаккатачак. Шуңа күрә менә хыял ул
хыял гына булып утырырга тиеш түгел, ә булырга тиеш адымнар. Менә без аңа адымнар ясарга тиешбез. Карал, мин үземнең хыялыма нинди адым ясадым әле бүген. Бу атнаны, бу елны менә берәр адымга булса да күчтемме соң әле мин дип, теге без менә үзебезгә сорау биреп, ул көч бирә, минемчә, Ильяс. Көч бирә. Безне уята шул иртән. Эшләтә. Теге күбесе әйтә бит. Эй, нием бетте, мотивациям бетте дип тагын итте. Юк, менә шул хыял балачактагыларны уятып җибәреп, син менә китәсең һәм менә кемдер депрессияда нидәдер, ул менә шуңардан чыгып китәргә безне нык нитә. Бик кызык дини фикер булды, рәхмәт хәзрәтебез. Хөрмәтле кунаклар, киләсе сорауга күчәм. Әллә хыял канатмы икән, күренми торган канатмы, әллә хыял чиксез галәмгә оча торган карапмы ди. Шигырь юллары, хыял дөньясында яшәүнең файдасы һәм зыяны кайда? Менә сөйләшә дә башладык кебек, Раил. Файдасы да бар, зыяны да бар. Зыяны да сизәсеңме артык хыялый кешедә? Артык шанучан була бит инде, ул чиста күңелле була, йомшак була. Файдаланалар менә. Менә төрле кешеләр бардыр инде, файдаланучы кешеләр бардыр. Ләкин ул кеше шулай ялгыша үзенең хаталарында ялгыша барыбер бер юлга баса. Өйрәнәйме? Әйе, Аллаһ Тәгалә ул барыбер бер юлга чыгара. Шуңа күрә мин хыялыйлыктан бернинди дә начарлык әйбер күрмим. Чөнки бөтен кешедә бер төрле була алмый. Безнең менә бармаклар шикелле бер кеше бер төрле дә була алмый. Хәтта бер анадан туган балалар да бер-берсенә ошамыйлар. Шуңа күрә килгән икән адам баласы шулай булып. Кемдер аны бәлки үзгәртергә теләгәндер, бәлки ул үзе дә үзгәрергә теләп үзгәрә алмагандыр. Ничек аны Аллаһ Тәгалә шулай яралткан бу дөньяга? Димәк, ул шулай кирәк булган бу дөньяга, аның шулай тууы кирәк булган. Бәлки аңа карап кемдер гыйбрәт алган, кемдер менә нинди кызык кеше күрдем әле бүген. Менә минем мәсәлән артист буларак әйтә алам инде үземә. Бер кызык кеше күрдем әле. Менә мин шуны сәхнәдә бәлки әзрәк кенә шуның алымнарын алып сәхнәгә бәлки әзрәк чыгарсам ничек булыр икән дип. Менә шулай да булырга мөмкин инде. Ләкин андый кешеләрдән инде теге көләргә ярамый дип әйтәсем килә инде. Хыялый дигәч инде ул әзрәк теге жүләр дип әйтәсе килми. Ул ул шундый менә ул шулай туган. Бар төпле кешеләр, бар әзрәк хыялый кешеләр, шулай бит. Менә дөньяга карашы шундый. Дөньяга шундый карашы аның, һәм ул шулай яши дә. Һәм аңа шулай рәхәт. Чынлап безнең күп кенә дахиларыбыз хыялый булган бит инде. Кемне генә алсак та, дахи шагыйрьләребез, галимнәребез, дини эшлекләребез дә. Рәхмәт Раил белдергән җавабым өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, хыял дөньясында яшәүнең файдасы һәм зыяны кайда дини күзлектән бу бик кызык булыр иде. Рәхмәт җавап биреп китсәң. Дини күзлектән инде, әгәр дә ул хыял ничектер менә тормышка аша торган түгел. Кеше аның белән яисә ул хыялы аның бар, әмма ләкин ул аның өчен берәр дә эшләми. Ул вакытта ул ислам дине буенча ул була исраф. Вакытын исраф итә, сарыф итә вакытын үзенең. Бушка үткәрә. Теге бушка үткәреп кенә ул үзенчә әз генә адымнарны ясарга тиеш шул менә шул сарыф исраф итмәсен өчен. Шулай ук галимнәр, бу инде дини галимнәр әйтә, менә бик кызык сүз. Кеше мөмкин нидәдер бер хыялы булырга, менә шуңа ул карый киләчәктәге әйбергә һәм хәзергесен югалтмаска тиеш. Хәзерге вакыттагы берәр әйберен югалтып китәргә мөмкин ул. Кайбер вакытта кеше була, мәсәлән, анда эшендер нәрсәсен дә алмаштыра, каядыр күчеп китә. Менә минем шул хыялым бар иде, мин шунда нитим әле диеп, әмма ләкин анда бара ул, аның бер әйбер дә килеп чыкмый, ул киредән әйләнеп кайта да, килеп чыкмаган икән. Монда да мин яхшы яшәгәнмен бит менә. Тегендә хыялым тормышка ашмады минем диеп, монда ул килә алмый. Монда аны киредән мәсәлән эшкә алмыйлар. Хәзрәт бит шундый татар халык мәкалендә бар, һавадагы торнага бәйләнеп җирдәге чыпчыгынны ычкындырма дип. Туры килә бит. Менә шул, ул чыннан да шулай да булырга мөмкин. Шуңа күрә инде менә икенчесе менә шул. Аның шуңарда зыяны булырга мөмкин. Кызык фикер булды. Шушы ике әйбер. Һәм инде ни харамы ярамый. Харам берәр начар ни, хыял аңардан без арынырга тиешбез. Хыял интернетта караган идем әле, нәрсә ул хыял дип. Хыял тире анда язылган, ул шундый бер теләк дигән, һәм әйткән, ул теләккә тормышка ашса, ул аны бәхеткә илтә дигән. Бәхеткә илтә. Шуңа күрә ул нидер белән бәхеткә илтә торган булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт хәзрәт, бик кызык булды. Хыял аты һаман җигелүдә, алка ашкынып инде кешнәми. Артык хыялыйларны яраталармы, Раил? Менә театр мисалны син үзеңне читтән карап дидең, коллективда ничек Камал театрында хыялыйлар яратыламы? Ярый бит әле син сәнгать коллективы. Менә хәзрәтне тыңлап китербез. Әлегә син җавап бир әле, бик кызык.
Беләсезме, хыялларны безнең эшли торган җирдә театрда дип әйтик инде бик яраталар. Чөнки алар кешеләргә шатлык китерәләр бит андый хыяллы кешеләр. Аларның менә мәсәлән кемдер аларга сорау бирә икән, аларның җавап бирүләре дә шундый көтелмәгән булырга мөмкин. Ул кешеләрне көлдереп җибәрергә мөмкин. Эй, син әлдә син бар әле. Менә бит син кайфны күтәреп җибәрдең әле. Кил әле бер яратыйм әле, кочаклыйм әле, дустым дип шулай. Әйдә бер сөйләшеп утырыйк әле, синең белән рәхәт дип инде. Менә әйдә синең белән юлыңа әйдә дип шулай. Менә хыяллы кешеләрдә шундай бер бар инде. Бездә бит әйтәләр, кул арты җиңел дип инде. Кайсы якта төрлечә әйтәләрдер инде. Менә ул андый кешеләр белән рәхәт була, җиңел була, эшләре уңа. Менә шуңа күрә безнең эшли торган даирәдә хыялларны бик яраталар. Рәхмәт Раил. Хөрмәтле хәзрәт, хәзрәтләр бик җитди тоела инде, димме? Хәзрәтләрнең кругында, түгәрәгендә яраталармы хыялларны? Бездә инде булай ислам диненә караганда, без теге алдан Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям ул бит килеп әйтте, менә мин расул, менә бар җәннәт, бар җәһәннәм дип. Теге кеше күрмәгән, ишетмәгән, менә Аллаһ Тәала бар дип, алар бит инде кая дәлилең, берәр нәрсә күрсәт безгә, мөгъҗиза күрсәт, ни күрсәт дип, теге беренче мәннәрдә аңа ышанмадылар. Бик каты сүзләр әйттеләр, анда бит инде дия ишәкләрен аркасына теге салып сәҗдә кылганда, анда ташлар белән ыргытып теге Таиф җирлекләрендә аңа менә шундый ышанмау булды, аны яратмау булды, туганнары арасында бик каты, якын туганнары ышанмады аңа. Шундый ниләр булды. Шуңа күрә инде бездә булай ислам дине менә тарихы буенча карасак, әйтсәк, яратмаучылар күп баралар. Но алар күбрәк кафирләр. Кемнәр инде ышанмыйлар Аллаһ Тәаләгә, ышанмаучылар, алар әлбәттә менә шундырак инде. Булай, әлхәмдүлилләһ, безнең дә менә мәҗлескә барганда күрергә туры килә. Без менә мәҗлестә сөйлибез бит вәгазьләр. И күбесе инде менә шушлай авызны ябып куялар. Кем анда барган, кем анда кайткан. Мин әйтәм, без бит сезнең менә нигезнең мәҗлесен үткәрәбез, ул вафат булган дуга кылабыз, ул кафирлек сүзләрен сөйләмәгез дип теге. Аларны инде без туктатабыз, әйтмәгез алай дип. Әмма ләкин алар менә ышанмый, я яратмый, тагы нәрсәдер нитәләр инде. Шуңа күрә монда безгә аз гына хәзрәтләргә уррак, шуңа күрә без дәлилләп сөйлибез, дөнья ние белән кешеләргә аңлатабыз. Ышанмыйлар иде бит менә мәсәлән, мәчетләрнең дә күп булуына. Менә Казанда карасак, ничә мәчет бит, әйме менә субханалла 90 ничәсе аның эшләп бара. Бу бит менә җитмәгән хәл. Районнарда, зиратларда укыйлар иде мәчетләр, зиратта укыйлар гаит намазлары. Укырга ярамаса да укыйлар, чөнки икенче җирләрдә ул ярамый иде. Монда да мәрҗәни генә кайсы гына ниләр эшли иде. Әмма ләкин субханалла бүген ул тормышка ашты. Ничек инде халал, ничек инде менә киенәләр, мусульманча киенеп йөриләр, түбәтәйләр кияләр. Кызлар яулыклар киеп йөриләр, субханалла. Без хәзер никахлар үтә менә зур итеп, кайберсе нин үткәреп тегесен нитә. Хәзер менә шул ул хыяллар иде. Менә безгә мусульманнарга ул чыннан да хыял иде. Шушы матур мәчетләр, бүген әлхәмдүлилләһ менә Болгар җыены ничек матур итеп үтте. Бу субханалла. Шуңа күрә инде яратмаучылар бар, әмма ләкин инде менә Раил әйткәнчә, безне хыял алып бара. Без күп әйбергә ирешәбез. Уйлап, фикерләп тә, дуга кылып та, бүтән берәйбер дә эшли алмасаң, дуга кылып, я Раббым насыйп ит, я Раббым Аллаһ нит дип. Аллаһ теләй иншалла аларның барысында насыйп итә. Димәк, субханалла, дини хыялларыбызда чынга ашып килә хәзрәт әкрәмгә, әлхәмдүлилләһ. Берүдәй шытып чыгып хыял, гөл чәчәккә күмә күңелне, хыялы булып тормышта файдалымы, ул кайда кирәк? Балаларыгызның да хыялый булуын теләр идегезме? Раил, рәхим итеп әти кеше буларак җавап бир әле. Кирәкме ул балаларыңа күрергә теләр идеңме үзеңнең шушы хыялыйлык дәвамлылыгын? Беләсезме, мин менә әйтәсем килә, минем икенче балам Әсфәндияр. Ул анарда шундый эчке дөньясы бар аның. Ул мине дә уздырды дип әйтик инде. Ул яктан. Ул мине инде мактарлык булгач мактарга кирәктер инде. Ул зиһен ягыннан да, акыл ягыннан да, хәтер ягыннан да шундый булдыклы бала. Һәм мин аның белән шундый сокланам. Аны шундый үз яшьтәшләре дә бик хөрмәт итәләр. Ул һәм аны зурлар да зурлыйлар. Менә бала булса да, аңа ничектер өлкән шикелле, зур кеше шикелле карыйлар. Менә шушы әйбер
миннән дә күчкәндер дип уйлыйм инде аңа. Бер кыйпылчыгы гына инде. Ләкин анарда ул күпкә зуррак, сыйфатлырак, байрак дип әйтәсем килә. Менә мин аның ул сыйфатына бик рәхәтләнеп, бик субханалла, үзем дә субханалла дип карыйм. Син шат име әти кеше буларак? Бик шат. Чөнки ул баланы бик каты бизи ул сыйфатлар. Аның менә бер карашы да кайсы вакыт күңелне эретеп җибәрә. Ул яшәргә бик зур көч өсти. Һәм ул башкаларга да күчә. Аның менә шушы мөгамәләсе, башкаларга булган игътибары, тәмле сүзе, ул менә беләсезме, аларда шундый сыйфатлар бар. Таныш кешесен очратса, ерактан ук кычкырып исәнләшә. Менә аңа кем өйрәткән, бер кем өйрәтмәгән. Аңа салынган. Шуңа күрә мин бик шатланам гына. Рәхмәт. Рәхмәт, Раил, белдергән фикерең өчен. Дөнья фикерен ишетеп киттек. Хәзрәт, сез балаларыгызда хыялыйлык сыйфатын күрергә теләр идегезме? Хыялыйлыкның файдасы зыяны бармы аның? Әйе, әлбәттә, теләр идем. Мин аны сөйлим. Балаларга шулай ук хыял кирәк. Безне әтиләр шулай өйрәттеләр. Чиста күңелле була бит инде ул. Әйе, чиста күңелле була. Ул кеше нитмәгәнне, әйтмәгәнне, уйламаганны ул әйтә. Менә шуны, менә мин шуны теләр идем дип, мәсәлән, без менә караган бөтен кинолар да, теге карасак инде булай, сериаллардыр, ниләрдер, анда да шулай ук әтәнисе әйтә. Син менә булдыра алмыйсың моны дип әйтсәләр дә ышанма. Шушы хыялыңа, шушыңа омтыл дип. Шуннан да ул барысы да тормышка аша. Шуңа күрә инде хыял, ул хыялый булу зыян итми. Ул иншаалла аңа ниләр генә була, максатларын куеп шушы хыялга ирешү. Шуңа күрә мин исем кушканда, мин нәкъ шулай дип әйтәм дә. Чөнки балагызга сөйләгез, хыяллар тормышка аша дип. Ул чыннан да шулай. Чөнки күргән бар, әтисе мәсәлән булган водитель, әнисе булган техничка. Ние балалары аларның зур дәрәҗәгә ирешкән. Андыйлары бик нык күп. Нишләп ул алай булган? Хыял булган әйе, әти әнисе теләгән аңа шуны, һәм ул кабуллардан булган. Шуңа күрә инде хыялый булуны без балаларыбызга җиткерергә тиешбез. Әмма ләкин тагын бер тапкыр инде шуны әйтәм, хыялый гына булу түгел, менә аңа омтылу да шушы куйган ниенә, хыялына омтылу, үзгәрү, һәм карасак шушы дөньяны бит үзгәртә нәкъ шул кешеләр. Алар креатив. Алар аларның ниләре күп, эмоциональ алар. Аларның плюс яклары бик нык күп. Алар үзгәртәләр шушы ниләрне. Менә без Казаныбыз гына карасак, ничек итеп үзгәрде? Йортларыдыр, парклар, икенче җирләр, кем аны үзгәртә? Хыялы булган кеше үзгәртә шушы әйберләрне. Мәчетләребезнең дә менә архитектуралары бит үзгәреп бара. Финал сорауына да килеп җиткәнбез. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Раил, уйлагычы, бездә кешеләрдә хыялсыз гына уй бармы? Менә шундый матур юллар. Иң зур хыялыгыз нинди, хөрмәтле фикердәшләр? Әйтергә дә ярамый диләр. Әйтергә яраганын әйт инде, Раил. Беләсезме, минем иң зур хыялым инде ничә еллар хыялланам намаз укырга, намаз укыйсы килә. Ләкин әле һаман да мин шул юлга барам, әкрен-әкрен генә вак-вак адымнар белән. Ләкин әле менә һаман шунда кирип китә алмыйм. Менә ниндидер сәбәп дип инде аны көтәргә дә кирәкмидер. Бәлки үземнән генә торадыр барса да. Ләкин менә минем зур хыялым бар. Алла бирса, шул дин юлына чынлап, чын күңелем белән кирип китеп, 5 вакыт намазны укырга теләгем бик зур. Һәм Алла бирса, исән-сау булсак, балаларыма да шул юлдан барырга насыйп булсын иде. Һәм Алла бирса, тырышам, иншалла, балаларымны да шул юлдан алып барырга. Амин. Насыйп булсын. Рәхмәт, Раил. Күңелеңнән белдергән хыялың өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, иң зур хыялыгыз нинди? Уйларсыз хыялларыбыз юк бит. Иң зур хыял алар икәү. Берсе иң олысы, мин инде теге 5 вакыт намаз укый торган, ураза тота торган мусульман кешесе буларак, ул инде һәрбер мусульманның шул инде теге хыялы кем шуларда нитә? Ул беренчесе менә ахирәттә уңышка ирешергә. Шушы менә иң мөһиме, иң әһәмиятлесе, шуны омтылабыз, шуны гел сорыйбыз, шуны гел телибез. Аны инде кайыр вакытта да теге кәефләр дә төшә. Бу кабул булды микән, минем юк микән? Монсында бит менә монсында мин бик әйтеп бетермим, монсында бик эшләп бетерә алмыйм бит әле менә мин. Ихласлыгым дөрес микән дип, менә шул хыял бар инде, аңа омтылабыз, адым-адым сайын. Шуңа күрә беренчесе менә шул уңышка ирешү, кыямәт көндә җәннәткә эләгү иншалла.
туганнар да, якыннар да анда булсын дип менә шуңа омтылу. Икенчесе уңышка ирешү шушы дөньяда. Менә ул да кирәк. Менә гаилә турында сөйләдек, балалар турында, уңышка ирешү, кешеләргә динне тарату, ризыгыбыз тынычлык булу, рәхәтлек булу, башта үзеңә, аннан соң гаиләңә, аннан соң тирә-яктагы кешеләргә. Икенчесе менә шул. Шулар белән инде мусульман кешесе ул теге уяна, шуны инендә тота, ниятли шушыны, каралы шушы ниләргә. Аны бик нитеп тә бетереп булмыйдыр да инде. Юлы бу авыр, бу юл бик авыр, әмма ләкин инде менә әкрен-әкрен генә иншалла барысы да булачак. Аллаһ Тәала кабул итә. Шуңа күрә инде менә Ильяс минем хыяллар шундыйлардан. Рәхмәт хәзрәт, күңелегездән белдергән шундый ике төпле хыялыгыз өчен. Рәхмәт Раил, рәхмәт Наил хәзрәт. Без тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешен аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез, хөрмәтле фикердәшләр. Нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш, янәшә утырган фикердәшенә аның эш тармагы яки бүгенге хыял темасы сөйләшүеннән чыгып бер сорау бирергә тиеш була. Хөрмәтле Раил, Наил хәзрәт янәшәңдә нинди дини сорау бүгенге көндә күңелеңне борчып йөри? Моннан да яхшы форсат булмас. Рәхим итеп сорауны биреп бит әле. Сорауны бергәнче бер генә әйтим әле. Шундый менә шулай туры килде. Без Наил хәзрәт белән якташлар әзгенә якташлар да булып чыктык. Бер яктан икән ул Бөгелмә якларыннан, Лениногорск якларыннан. Һәм минем әтинең исеме дә Наил бит инде. Менә тагын да якын айта безне. Раил Наилович бит инде мине. Менә хөрмәтле Наил хәзрәт, сезгә шундый соравым бар иде. Белүемчә, менә хәзер инде төрле яшьтә дә күп кешеләр менә мәдрәсәгә укырга керәләр. Безнең менә театрда эшләүче Илдус абый Әхмәтҗанов та шулай укып йөрде. Менә хәзерге вакытта кайларга шулай мәдрәсәгә укырга керү мөмкинлеге бармы? Кайлардамы? Ул мәчет эчендә буламы? Ул ничегрәк шуның тәртибен бераз сөйләп китегез әле. Бу ни? Бик яхшы сорау. Булай әлхәмдүлилләх, хәзер мәчеттә курслар үтә. Менә мәчеттә бу инде безгә якын булган Казанда инде әлбәттә әлхәмдүлилләх. Казанда да, районнарда да якындагы мәчеткә мөрәҗәгать итеп, мәчеттә курслар үтә. Алар күбесенчә 3 еллык була инде. Кич белән үткәрелә алар. Менә шунда керергә була. Мин инде әйтер идем менә шулай итеп, шул яндагы булган мәчеткә курсларга кереп, анда укып өйрәнеп, аннары соң керергә инде мәдрәсәгә. Безнең менә 1 еллык мәдрәсә бар, Мөхәммәдия мәдрәсәсе бар, бик зур мәдрәсә. Анда килеп китеп кенә укырга да була, атнасына 2 тапкыр, 3 тапкыр да килеп була. Менә шунда укулары да бар. Татарча укыталар бит инде барысында. Шуңа күрә менә шулай була, шундый адымнар. Хәзер бик җиңел, әлхәмдүлилләх. Нәрсәсе ошый, программаларда бик җиңел хәзер алып барыла. Менә китапларында карасак, теге Коръән укырга өйрәтә торган, сез дә менә әйтегез бит әле, хәрефләр, дугалар өйрәндек дип. Нидә мәктәптә. Шуңа күрә хәзер бик җиңел. Шуңа күрә менә Раил, Алла бирсә менә шулай була. Яисә безгә Казан Нуры мәчетенә. Безнең Казан Нуры мәчетендә бар Шамил мәдрәсәсе. Анда менә 3 ел дәресләр алып барыла. Иратларга иратлар укыта, хатын-кызларга хатын-кызлар. Безнең инде анда 1000-гә тула инде шәкертләр. Булай гомумән әйткәндә. Шуңа күрә Раил бик ни була. Иң мөһиме теләк кенә кирәк. Теләк, вакыт. Рәхмәт ясын сезгә. Рәхмәт. Җаваптан канәгатьме Раил? Бик канәгать, хәтта артыгы белән. Рәхмәт. Рәхмәт Наил хәзрәт белдергән җавабыгыз өчен. Хөрмәтле Наил хәзрәт, Раил Шәмсуаровка Камал театры актерынан инде сорауыгыз бар, рәхим итеп биреп битегез. Менә Раилгә шундый сорау. Мәктәптә булганда, диде, укыганда, дугаларда аз гына өйрәндек диде бит менә. Шулай ук ул әйтте, теләгем бар диде, менә, хыялым бар диде шулай. Аңа әкрен-әкрен генә барам диде. Шуңа күрә минем Раилгә шундый сорау иде. Әкрен-әкрен генә баралар. Гаиләдә менә яисә үзе нәрсә эшлисез микән менә дини яктан берәр нинди әйберләр үткәрәсезме? Үзегез мәчеткә була йөргәлисезме? Әлхәмдүлилләх, шул вакыт булганда Мәрҗани мәчете безгә якын. Мәрҗани мәчетенә Ансар хәзрәт янына. Ансар хәзрәт безнең дусты. Җомгага йөрисез? Җомгага йөрибез. Ансар хәзрәт безнең 3 балага да исем ул кушты. Субханалла. Ул вакытта ул бик яшь иде. Малай әле килгән генә иде шулай. Мәрҗани мәчетендә эшли башлавы гына иде. Шуннан танышып киттек тә аның белән, шулай башланды дуслык. Һәм менә билгеле инде безнең гореф-гадәтләр бит татарларда аш уздырулар бит инде анысы билгеле, алар үтибез. Һәм инде менә мин үземчә шул дугалар
өйрәнәм, видеолар карыйм, менә шул әкертен генә туплыйм инде. Эш бара. Әйе, шундый төрле хәзрәтләрнең, менә беләсезме, ул бит инде нәрсәдән килеп чыга? Кайбер кеше дингә килә бит инде ниндер үзенең халәтеннән. Минем исәнлегем буенча, исәнлегем какшаган вакытлар булды. Мин тормышымның ям беткән вакытларда мин шулай Аллаһ Тәгаләгә сыендым һәм ул мине үз канатасына алып барды. Аллаһ Тәгалә миңа билгеләр әйтеп торды. Менә шулай эшлә дип мин аны тыңладым һәм үземә дуалар язып алып, һәм мин үземнең исәнлегемне аягыма бастым инде. Мин аны кешегә сиздермәскә тырыштым, ләкин инде кешеләр сизделәр, нәрсә булды сиңа дип инде. Шәп кәефең юк дип шундый вакытларда булып алды минем. Ул инде Дуга укып шулай җиңеләйде. Әйе, дуга укып мин үземнең исәнлегемне кайтардым. Шул Аллаһ Тәгалә миңа көч биреп, намазда иншалла укый башласам, мин тәгаен дөрес юлда барып, тагын да зуррак дәрәҗәләргә ирешермен дип уйлыйм. Рәхмәт сезгә. Иншалла, субханалла. Үзегез бик ни икәнен Аллаһ Тәгаләнең алай биргән билгеләрен итеп, дуга кылып аңа ялварып, ниту ышанып, шул ниту ярдәмне сизү, ул бит субханалла бигрәк. Мин ул миңа бау бирде, шул бау буенча әкертен генә бардым. Менә әйтәләр бит әле, күз йомылган, ләкин сиңа менә индер бау, шул буенча ышанып, мин син күңелемнән бардым һәм дөрес бардым дип үземчә уйлыйм. Алхамдулилlah. Рәхмәт Раил. Җаваптан канәгатьмен Раил хәзрәт. Әйе, субханалла. Рәхмәт Раил белдергән җавабың өчен. Хөрмәтле фикердәшләребез, Раил, Наил хәзрәт бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен, матур тирән фикерләрегезне белдергәнегез өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Кабаттан шушындый матур очрашулар әле насыйп булсын иде Алла бирсә. Бу белдергән фикерләрегезнең барлык тамашачыларга да зур файдасы булсын диде мөхиме. Рәхмәт. Без инде хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге тапшыруны караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Бүгенге тапшыруда катнаштылар. Дөнья фикерен тәкъдим итте. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр актеры, Татарстанны атказанган артисты Раил Шәмсуаров. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, безнең әби-бабаларыбыз, әти-әниләребез өметләнеп һәм алар бик сабыр булып яшәгәннәр. Һәм әйтәсе килә, бәхет гөле чәчәк ата көтә белгәннәргә. Алар шулай өмет белән сабыр булып көтеп яшәгәннәр һәм уңышка ирешкәннәр. Һәм без дә аларның девизы белән Алла бирсә, матур итеп яшәргә насыйп булсын безгә. Рәхмәт сезгә. Дини фикерне тәкъдим итте. Мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы, телеканалыбызның якын дусты Наил хәзрәт Юсупов. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Фазкуруни азкурукум" дип әйтә. Мине искә алыгыз, мин дә сезне искә алырмын дип әйтә. Шулай ук Кудси хадистә әйтелә: "Миңа якынайыгыз, минем каршыма килегез, мин дә сезнең каршыгызга килермен" дип әйтә. Менә без хыял турында сөйләштек. Шулай хыялларыбызны тормышка ашсын өчен Раббыбыз Аллаһ Тәгаләдән сорап, адым-адым шушы хыялларыбызга омтылсак, алар иншалла тормышка ашачак. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Сау булыгыз.